Эфирда аңалықлар вақты студияда Алсу Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының төп темалары. Көптен күтілген вақиға. Ознақай районында яңа фельдшер-акушерлық пункты ашылды. Сізнің ауылығызда фельдшер да бар, медсестра да бар. Шуңа күрә уколларын вақытында ясап тұрығыз, давлениесін вақытында үлшәп тұрығыз, ұзын ғұмырлы болығыз, исән сау болығыз. Қор һәм боз қорқыныш тудыра. Әлмәт шәһәре башқарма комитеті жетекшісі прокуратура белән берлектә шәһәр буйлап рейд уздырды. Әлегем чистарта бар, что-то. Әле сіз әйткәшкенә қарадым. Дом қырынан ермеске керегін, шул ғана. Подъездан шығып тұрға кетерге. Хуш килесің яңа ел. Қалабыз бәйрәм күлмәген киде. Әлмәт яңа 2025 елны каршыларга әзер. Декабрьнең 1 числоларыннан ук менә шундый мотор янып торган иллюминациялар урнаштырылган 17 локация барлыкка килде. Ознақай районы Әгіржі ауылында яңа фельдшер-акушерлық пункты ашылды. Әлігі бина районда сәлеметлік саклау милли проекты қысаларында түзілген 20-ші ФАП буларак ашылды. Бұл ауыл халқы үшін шын яңа ел бүләге болды. Ашу тантанасында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Шарада катнашучыларны район башлыгы урынбасары Роза Галиева һәм Ознакай үзәк район хастаханәсенең медицина бүлеге буенча баш табиб урынбасары Олег Косоногов сәламләп, изге теләкләрен җиткерделәр. Барыгызда исән сау булыгыз. Сезнең авылыгызда фельдшер да бар, медсестра да бар. Шуңа күрә уколларын вакытында ясап торыгыз, давлениесен вакытында үлчәп торыгыз, ұзын ғұмырлы булыгыз, исән сау булыгыз. Медицина хезмәткәрләренә район башлыгы исеменнән рәхмәт хатлары һәм яңа ФАПның ачкычы тапшырылды. Альбина Харисова фельдшер-акушерлык пунктында 2021 елдан бирле эшли. Яңа заманча шартларда эшләү җиңелрәк ди ул. Обслуживание населения у нас идет. Гомуми санда балаларны кертеп 397 кешегә хезмәт күрсәтәбез. Бүген яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Бу уңайдан район җитәкчелегенә зур рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Бу безнең өчен зур бүләк, чөнки ФАП бик матур, бүлмәләре күп. Барысы да заманча җиһазландырылган. Оборудованы современными оборудованиями. Яңа ФАПта процедура бүлмәсе, пациентларны кабул итү кабинеты, персонал өчен киенү бүлмәсе, санузел һәм башка бүлмәләр бар. Пациентлар өчен дә, хезмәткәрләр өчен дә барлык шартлар да тудырылган. Чара авыл үзешчәннәре әзерләгән музыкаль программа белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луш, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә җәмәгать транспортында йөрү бәясе артачак. Яңа тариф 2025 елның 1 гыйнварыннан үз көченә керә. Шул вакыттан башлап билет өчен пассажирларга 40 сум түләргә туры киләчәк. Юл йөрү картасы белән җәмәгать транспортында йөрү арзанрак 30 сум булачак. Тарифның үзгәрүенә куллану бәяләре индексының үзгәрүе, электр энергиясе һәм ягулык майлау материаллары бәясенең, минималь хезмәт хакының артуы, техник хезмәт күрсәтүгә, ремонтлауга һәм транспорт куркынычсызлыгын тәэмин итүгә чыгымнарның артуы йогынты ясады дип ассызыкладылар Татарстан Республикасы тарифлар буенча дәүләт комитетында. Юл йөрү өчен түләүне арттыру турындагы карар профильле министрлыклар һәм ведомстволар белән килештерелгән инде. Аны хокукый мәгълүматның рәсми порталында бастырачаклар. Әлмәттә урамнарны кардан тәүлек буе чистарталар. Җаваплы оешмалар тизлекне көннән-көн ныграк җыя һәм юлларны һәм тротуарларны вакытында чистартырга тырыша. Чираттагы урам җыештыру эшен мин үзем дә күрдем. Бу хакта киләсе минутларда. Юлчылар шәһәрне кардан көндез дә төнлә дә чистарталар. Әлеге эшләргә максималь техника, юл эшчеләре һәм урам җыештыручылар саны җәлеп ителә.
Иртәнге сәгать 5-тән үк шәһәр автомобиль юллары идарәсе эшчеләре инде эшлиләр. Юлларны машина, тротуарларны җәяүлеләр йөрерлек иттерәләр. Сәгать 8-гә әлмәтләр уку йортларына һәм эшкә барачак. Шуңа күрә барлыкка килгән киртәләрне юкка чыгарга кирәк. Юлларны карап тоту кышкы чорда беренче урында торган иң мөһим мәсьәлә ди Богдан Дубинин. Автомобиль юллары идарәсендә 1 ел эшли. Эшендә иң шаганы кешеләргә файда китерү. Попал по приглашению. Бу эшкә чакыру алгач икеләнмичә ризалаштым. Безнең эш һәрвакыт төрле һәм шунысы миңа ошыйда. Күңелсезләнергә вакыт юк. Без шәһәр иминлеге өчен, кешеләргә шәһәребездә уңайлы булсын өчен тырышабыз. Моның өчен бөтен көчебезне куябыз һәм бу миңа ошый. Чтобы жителям было комфортно в нашем городе. Прилагаем для этого все усилия. Эшне техника белән генә түгел, кул белән дә башкаралар. Урамнарны да, җәяүлеләр юлларын да чистарталар. Тик процесс проблемасыз узмый. Юл читендә калдырылган машиналар кар чистартырга комачаулый һәм юлчыларның планнарын үзгәртә. Ну, снега нынче пока нормально. Кар әлегә бик күп яуды димәс идем. Уртача. Аны җиңеп чыгып була. Автомобильчеләргә безнең техника эшләгән көннәрдә юлларда машиналарны калдырмау үтенече бар. Алар техникага киртә тудыра һәм безгә бу юлны чистартмый калдырырга туры килә. Убирали парковки, город почище был бы. Ну, Карны махсус төзелгән полигоннарга чыгаралар. Бүген территорияләрне җыештыруда 46 берәмлек махсус техника һәм идарәче компанияләр хезмәткәрләрен дә санап 180 эшче эшли. Куркынычсызлыкны тәэмин итү өчен кайбер участокларда бозлауга каршы махсус катнашма кулланыла. Аеруча игътибар җәяүлеләр кишеләренә якынлашкан урыннарга һәм тукталышларга да бирелә. Әлеге эшләрне кар чистарту техникасы белән бергә урам җыештыручылар да башкара. Помимо уборки Механикалаштырылган техника белән җыештырудан тыш җәяүлеләр кишеләрен тукталышларны кул белән җыештыручы эшчеләр башкара. Техника керә алмаган җиргә дә безнең фидакар эшчеләребез бара. там, где не может заехать техника, то есть туда отправляются наши доблестные рабочие. Алар үзләренең эш көннәрен шулай ук караңгы булганда ук башлыйлар. Бу авыр эштә коммуналь хезмәтләргә һәм юл эшчеләренә һәрберебез ярдәм итә ала. Моның өчен бар тик көрәк алып, кар керергә чыгарга кирәк. Калабызда кар өмәсенә чыккан шәһәрдәшләребез дә бар. Мисал өчен Галеева 35, Радищева 13, Жуковский 5, Белоглазов 149 адреслары буенча урнашкан йортларда яшәүчеләр ишек алларын башкалар килеп чистартканны көтми, өмә ясап үзләре керә бата. Синоптиклар үз чиратында якындагы тәүлектә көчле кар явуы көтелми дип фаразлый. Кыш җиттеме, әле аяк астында, әле баш өстендә куркыныч арта. Бердән тайып егылып имгәнүең бар, икенчедән бина түбәләренә җыелган кар яки кыйыкларга каткан боз сөңгеләре төшеп, бәләгә тарырга мөмкинсең. Халыкның имин һәм хәвефсез яшәүе өчен шартлар тудыру идарәче компаниягә йөкләнгән. Шуңа карамастан соңгы көннәрдә әлмәтләрдән торак йортларның һәм биналарның түбәләреннән кар һәм боз сөңгеләренә шикаятьләр күп. Һава торышы соңгы көннәрдә -2-0 тирәсендә булу нәтиҗәсендә күп фатирлы торак йортларның бина, учреждениеләрнең түбә кыйыкларында боз сөңгеләре хасил булды. Биналарның түбәләрен кар һәм боздан чистартып торырга тиешле коммуналь һәм башка җаваплы оешмалар һәр көнне бу турыда кайгыртып, чаралар күрергә бурычлы. Муниципаль биналар өчен җаваплылык аларның җитәкчеләренә йөкләнгән. Хәзерге вакытта без Тукай проспектында урнашкан 23-нче йорт янында. Бердә автомобиль юллары чистартылмаган, шуңа күрә кешеләр өй янындагы сукмак буенча йөри, аның өстендә кар һәм боз сөңгеләре эленеп тора. Артык зур булмаган боз сөңгесе бу түбәдән сәгатенә 60 км-гача тизлек белән очып төшә икән. Бу үз чиратында бәхетсезлек очракларына имгәнүләргә китерә мөмкин. Март айында Юнус Әминов урамындагы 6-нчы торак йортның 10-нчы катында урнашкан балконыннан кар төшә. Һәм нәтиҗәдә 33 яшьлек Ират һәм 5 айлык бала зыян күрә. Бу эш буенча Әлмәт шәһәр суды хөкем карары чыгара. Йорт идарәсе мастерын саксызлык аркасында сәламәтлеккә авыр зыян китергән өчен рәшәткә артына озаталар. Әлмәтлеләргә үзләренә дә биналарга якын килгәндә иң беренче чиратта аның кызырягына игътибар белән карау зарур. Әлеге чистарталар, что-то. Әле сез әйткәч кенә карадым. Дом кырыннан йөрмәскә кирәк инде, шул гына. Подъезддан чыгып турга китәргә. Стараемся не ходить там. Оно плохо чистит, да. Хоть жаловаться, не жаловаться, никто внимания не обращает. Так что очень плохо. Йөргәндә внимательно булырга кирәк, мондый погодаларда. Аяк астары тоже тая. Менә иртәгә уже салкынайта, уже гололед башлана. Шуңа күрә внимательность всегда нужна.
Бу уңайдан бүген Әлмәт шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков прокуратура белән берлектә шәһәр буйлап рейд уздырды. Алар торак йортларның түбәләрендә боз сөңгеләре күп җыелган куркыныч урыннарны ачыкладылар. Хокук бузучыларны штраф көтә. Яңа елга да 2 генә атна калып бара. Әлмәт бәйрәм күлмәген киде. Бәйрәм конструкцияләре шәһәр буйлап паркларда һәм скверларда, сәүдә үзәкләрендә Әлмәтнең үзәк урамында урнаштырылган. Урамнарга якты аркалар, гирляндалар, сәнгать объектлары һәм әлбәттә бәйрәм чыршылары басып тора. Яңа ел матурлыгын халыкның ничек бәяләүе турында хәбәрчебез Алсу Әхмәтҗанов белеште. Әлмәт яңа 2025 елны каршыларга әзер. Декабрьнең 1 числоларыннан ук менә шундый матур янып торган иллюминациялар урнаштырылган 17 локация барлыкка килде. Бу инде килгән кунакларны һәм әлмәтлеләрнең күтәренке кәеф булачагын ачык күрсәтә. Быел шәһәр бизәлешендә илнең милли проектларын чагылдырган концепция гамәлгә ашырылачак. Сәламәтлекне саклау, мәгариф, гаилә, демография, мәдәният, торак һәм шәһәр мөхите, экология, фән һәм университетлар, декор элементларының күбесе төнлә өстәмә яктырту чыганагы булып хезмәт итүче яктылык арт объектлары. Күпчелек конструкциялар бер үк вакытта фотозоналарда булып торалар. Алар фонында шәһәр кешеләре һәм кунаклары тормышның бәхетле мизгелләрен төшерә алачак. Очень красиво. Бик матур бизәлешле безнең шәһәр. Киләсе елга бар изге теләкләр, сәламәтлек һәм теләкләрнең тормышка ашуын теләп калам. Очень красиво. Хорошего в следующем году. Здоровья, чтобы все желания исполнялись. Төп чыршы традиция буенча нефтчылар мәйданында урнашкан. Быел ул элеккеге заман уенчылыклары белән бизәлгән. Алтын сәгатьләр, йолдызлар һәм ат сыман атынгыч. Чыршы астында зур бүләк тартмалары, балалар уенчыклары, пирамидкалар, хәрефле кубиклар күренә. Ленин мәйданында яңа ел бизәү стиле гаилә традицияләренә багышланган. Бу гаилә елы ахырында аеруча актуаль. Чәйнек, стаканнар, сәгатьләр һәм зур язу вместе бергә. Гаилә кыйммәтләре турында сөйли. Ярко, светло, уже знаете, при всех обстоятельствах настроение хорошее. Алсу Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 21 декабрьдән 7 гыйнварга кадәр Әлмәттә тематик чаралар сериясе узачак. Моның өчен оештыручылар 5 урынны билгеләп куйган. Каракүз скверы, Нефтчеләр мәйданы, компетенцияләр үзәге, Яшьлек скверы һәм Сәламәтлек паркы. Каракүз мәйданында яңа ел мәйданчыгы ачылышы 21 декабрьдә 18 сәгатьтә була. Шулай ук бу көнне Әлмәтлеләр өчен Җиңел канатлар театры спектакленең премьерасы тәкъдим ителәчәк. 22 декабрьдә 18 сәгатьтә Яшьлек скверында һәм компетенцияләр үзәге янындагы мәйданчыкта яңа ел чыршылары ачылачак. 30 декабрьдән 3 гыйнварга кадәр биредә Җиңел канатлар урам театрының театр тамашалары узачак. Урамда қорлы-буранлы һава торышы булса, 1-нче лицей теплицасында +22. Монда бүген 20 төрле үсемлекләр үстерелә. Биредә 3-нче сыйныф укучылары арасында әйләнә-тирә дөнья буенча сыйныф сәгате узды. Тулырак киләсе минутларда. Сегодня мы с вами, как вы сами назвали, собрались в Цветочном раю, да? В нашем прекрасном лицее, на территории нашего лицея, есть такое прекрасное место, где вы находитесь первопроходцами, да? Әйләнә-тирә дөнья дәресе бу юлы оранжереяда үтте. 1-нче лицейның 3-нче сыйныф укучылары дәрестә теория өйрәнсәләр, практика өлеше оранжереяда үтә. Ачык дәрес кысаларында укучылар башта һәр үсемлек турында сөйләделәр. Аннары төрле үсемлекләр үсентеләрен күчереп утырттылар. Һәркем үз теләге белән үсемлекне үзе сайлады. Азалия Зиякова җиләк үсентеләрен күчереп утыртырга булды. Утырткан вакытта барлык кагыйдәләрне исәпкә алырга тырыштым, ди ул. Уроки проходят у нас очень интересно. Безнең дәресләр бик кызык үтә. Без монда биология, әйләнә-тирә юнын өйрәнәбез. Башта дәресләрдә үсемлекләрне өйрәнәбез, аннары теплицага килеп практика үтәбез. Потом сажаем, точнее практикуем.
Ашык дәрес кунаклары буларак мәктәп лабораториялары проекты кураторы Ренат Якупов һәм Татарстан Республикасы биологик ресурслар буенча дәүләт комитетының дала тыюлыгы башлыгы Фәрит Динмөхәммәтов катнаштылар. Алар дәреснең башыннан ахырына кадәр күзәттеләр. Утырткан үсемлекләрне укучылар үзләре белән алып китәләр. Сыйныфларында үстерү мөмкинлеге дә бар. Оештыручылар әйтүенчә, иң мөһиме балаларның алга таба да шушы утырткан үсемлекне карап үстерүләре. Сирень встречается изредка между кустарниками на севере до Петербурга, а также в Южной и Средней Европе, Крыму, Кавказе, Восточной Сибири, Северной Америке. Менә бу биологик дәресләр ул бик мөһим балаларга. Менә мин бүген карап торам бит инде. На самом деле бөтен бала шатланышып үсемлекләрне бер җирдән икенче җиргә күчерәләр. Оказывается, алар менә хәзер кыштан мәктәпләргә, классларга, даже тараталар икән. Урамнарга чыгарып утырталар. На самом деле бит менә урамнарда мәктәп тирәләренә килсәң бик матур. Ул бит шушы балаларның, укытучыларның эшләре. Первый раз узнали они во Франции. Назвали в честь аптекаря, благодаря которому она появилась. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалык, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.